Dünyanın bütün matурlыгы kişi ixtiyarında. Әмма kişi үзе нәрсә ул? Рухи затмы? Яки фани, эгоист дәртләргә бирелгән? Без үзенә иҗтиһад юлын сайлаганнар, янындагы кешеләрнең дөньясын яктырта торганнар турында сөйлибез. Валерий һәм Серафима Ефимовлар өлкән балалары булган килеш, үзләренә тагын 3 бала тәрбиягә алганнар. 2006 елның китерелгән мәгълүматлары буенча, Татарстан Республикасында ятимнәр йортларына 3000-гә якын ятим һәм ата-ана назыннан калган бала китерелгән. Алена, Анна һәм Сашенькага бәхет елмайды дияргә була. Алар үз гаиләләрен таптылар һәм ялгызлык хәсрәтен бер кайчан да белмәячәкләр. Өй ул мөхәддәс иркенлек, гади чәй эчү, бер телем икмәк. Бәхетле булыгыз, бәндәләр. Владимир белән Марина Галичиннар гаиләсендә алардан башка тагын 8 кеше. Алар инде кайсы үз баласы, кайсы тәрбиягә алынган икәнен дә әйтә алмыйлар. Барысы да үзләренеке. Тәрбиянең асылы бик гади. Көндәлек ризыкны эшләп табу. Гаилә башлыгы, алтын куллы оста, кешене хуҗа итү дип уйлый ул. Илнең, җирнең, гомернең хуҗасы итү бик тә мөһим. Балалары каршы түгел, тормыш фәнен теләп өйрәнә. Малайлар тимер, агач белән эшли, кызлар исә җиргә тартылалар. Быел кишер бигрәк уңды. Зурлар да, бәләкәйләр дә яратып һәм килешеп яшиләр. Бәхет өчен тагын нәрсә кирәк соң? Өй янындагы куыш та әзер. Бу йортта һәр бала ата-ана җылысы белән назлана. Татарстан Республикасы президенты указы белән 2007 ел хәйрия елы дип игълан ителде. Азан намазга чакыргандай, яхшылык эшләү теләге һәр кешенең янында һәр вакыт булырга тиеш ди Нурлат муниципаль районы башлыгы Фатих Сәүбан улы Сибагатуллин. Татарларда картларны яки балаларны бер кайчанда ташламаганнар. Барысында гаиләләргә алганнар. Нурлат районында бу нәкъ шулай хәл ителгәндә. Фатих әфәнде үзе дә катлаулы язмышлы үсмерне тәрбиясенә алган. Милләт традицияләре үлмәгән. Җәмгыятьнең үсеш дәрәҗәсен ярдәмгә мохтаҗларга карашы буенча белеп була. Мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрне без озак вакыт күрмичә тордык. Хаҗия Мәликәнең Сөләйман мәчете янында тернәкләндерү үзәге ачуы баю һәм дан өчен түгел.
Мәликәнең беренче укучылары үзләре мөгаллим булып киттеләр. Венера апа аларның берсе. Сукырлар мәктәбендә Брайль системасы буенча укыйлар. Күптән түгел Ислам инфо гәҗите Россия Федерациясенең Россия халкының рухи һәм толерант үсешенә көч керткән өчен дигән грантын отты. Быел яңалык кертелгән. Язылучылар өчен гәҗит туры мәгънәдә яңгырый башлады. Во имя Аллаха, милостивого, милосердного. Ислам инфо. Для тех, кто думает, размышляет и живет исламом. Издается в Казани. Гәҗитнең тавышлы төрен ясауда бөтен Россия сукырлар җәмгыятенең активистлары катнаша. Хезмәткәрләр техник яңалыкны, матбугат һәм редакция эше өчен зарур булган Брайль принтерын алуны түземсезлек белән көтәләр. Гәҗитнең иң кирәк сәхифәләренең берсе танышу хезмәте. Мондый бушлай хезмәт төрен шулай ук Мәликә ханым оештырган. Һәм дә тәҗрибә күрсәтүенчә, тугандаш рухлар күктә генә очрашмыйлар. Ике ел эчендә танышу хезмәте аша 100дән артык пар үз бәхетен тапканнар. Хаҗия Мәликәнең кайгылары шул ук: ярдәм итү, җан җылы сөйләшү, укыту. Кеше кылган гамәлләре белән күркәм, һәм кеше төзегән дөнья матур. Мин дә минемнең юлында бик тирән уйга талып, табынам, укыйм догамны ятлаган кигә салып. Нигә бу мин дигәндә оча микән күккә дә, миңа гына микән алай? Юк, шулайдыр күпкә дә. أشهد